рәссамдарға Сенекейден сәлем! Сәлем. Башта қалқытмай отырған бұла. Ешен қатты мен ешіл теклем? Ирак буя бітіп келе бит. Так. Графикаға тұтынған екен. Хуп, бик хуп. Машина түсет һәм графика булганы не? Арыслан, эш нимә төшерүдә түгел, нимә менән төшерүдә. Ана бит һин каләм, фломастер менән эш итәһең. Димәк, график һүрәт эшләһең. Бу мала, буяу кулланһаң, живопись булыр ине. Аңлауды аңлатамы, әллә аңламаудымы? Икеһендә Уф! Әдәм сәйдәле. Һиңа график утырганда аңлатыргамы, юкмы? кыйын булмаһа өйрәтһең. Кыйын түгелсе, эшем шунда баһа. Һинең ише бәпестәрҙе һынлы сәнгать серҙәренә өйрәтеү. Тағы ла бәпес тиһәң, саҡтап киттем. Инәтте берәү. Белгес Сенекейҙән һынлы сәнгать серҙәренә өйрәнергә теләүселәр муйындан. Китһәң тағы, урыныңа берәү түгел, 10 килер. Туҡта. Шаяртҡанды ла аңламай. Шулай итеп шаярттамы ни кеше? Уйын һүҙҙе осонға алып үпкәләп тормаҫһың инде бит, Арслан. Мин ни әйтәм дә онотам. Ә графика тураһында онотманыңмы? Нишләп онотайым ти? 7-дән уртаһында уятып һораһаң да, шытырлатып һөйләйем мин графика тураһында. Ышанам, Сенекей. Тик төнөм түгел, әле һөйлә. Беләһеңме, Арслан, графика ул һынлы сәнгатьтең бер төрө. Грек теленән тәрҗемә әйткәндә, язам, һызам, төшерәм дигәнде аңлата. Беләһеңме? Тәү тормыш рәссамдары төшергән мәмерйә һүрәттәре лә графикага карый. Ундағы һүрәттәр һызмаҡлап эшләнгән бит. График һүрәт ғөмүмән һыҙыҡтар ярҙамында эшләнә. Мин шундыҡтарының рәсем буяным бит. Буяһынсы? Графика аҡлы, ҡаралы ғына була икән дип уйлайһыңмы? Юҡ. Графикала төҫтәр ҙә ҡулланыла. Мәҫәлән, төҫлө ҡәләм, төҫлө аҡбур, төрлө төҫтәге туш. Күп һөйләп башымды ғына бутайым шикелле. Беләһеңме, Арыҫлан? Рәссам Хаммат ағай Исмәғилев графика тураһында миңә ҡарағанда ла яҡшыраҡ аңлатасаҡ. Ана ҡара әле. Хәҙер мин һиңә графика буйынса күп төрлө ысулдарҙы күрһәтеп үтәм. Ҡәләм менән бер нисә һүрәт күрһәтеп китәйем. Бына был ҡәләм. Ҡәләмдәр төрлө була. Әле минең ҡулымда ҡәләмдә яҙылған МТ тип. Былай булғас, ҡәләм йомшаҡ та, шул ваҡытта ҡаты тип атала инде. Әгәр дә М хәрефе булды һинә, ҡәләм йомшаҡ була. Т булды һинә, ҡаты ҡәләм була инде. Мин хәҙер ат эшләйем. Ҡәләм менән штрихтар эшләп була. Һыҙыҡтар үткәрергә була. Был ҡәләм менән һүрәт булды. Анан тыш, күмер. Күмер йомшағыраҡ була. Ҡәләмгә ҡарағанда төҫө ҡарараҡ. Әле менә күмере менән беҙ ҡаҙ һүрәтен эшләйбеҙ. Ҡанатларында ҡара итеп эшләнек. Анан тыш, фломастерларда хәҙер күп ҡулланыла. Өй эшләнек фломастер менән. Ҡәләмгә ҡарағанда фломастерҙы ослап тораһы юҡ. Хәҙер ҙур рәссамдар ҙа фломастер менән эшләйләр. Был тиҙерәк эшләнә. Мине лә төшөрөгөҙ әле. Әле беҙҙең ҡулда пастель. Был пастель төрлөсә ҡулланыла инде. Төрлө төҫтә була улар. Был йомшаҡ материал. Аҡбурға оҡшаған. Ҡара менән, ҡара пастель менән контурларын үттек. Оҡшаған да ул. Был пастель булды. Соус ҡыҙыл төҫтә, ҡара төҫтә һәм көрән төҫтә була.
хүрәт эшләү өчен ниндәй соус кулланалар икән? Шулай горур әтәс килеп сыкты безнең. Был йомшак материаллар булды. Карайлы, Хаммат агай. Һез миңа караганда да күбрәк беләһегез икән дә ул. Тагын без беләбез, туш бар. Туш һәм перо менән куянды эшләнек. Анда штрихлар эшләргә була, хызыктар үткәрергә була. Перолар төрле була. Аларның төрле размерда улар була. Ә без әле нәзек перо менән хүрәт эшләйбез. Хаммат агай, ней мин Семергә килгән бер хүрәтте килтергәнем. Бұл рәсем туш, перо белән эшләнгәнме ул? Симәкәй, был хүрәт бик кызык. Был борынгы грек темаһына арнатып эшләнгән композиция. Менә нәзек хызыктар перо менән эшләгәннәр, ә был зур урындары кисешке менән эшләгәннәр. Был зур кара урындарды перо менән эшләүе авыр булыр ине. Әле күрһәткән ысулдар кагызга, катыргага эшләнә. Эшләнеше буенча графика тагы бер төргә бүленә. Ул басма графика. Басма? Нимәне басалар? Басма графика ул станок ярдәмендә эшләү. Иң тәүдә рәссам ташка, яисә линолеумга, яки тимергә, агаска композиция эшләй дә, адак станок ярдәмендә шул хүрәтте кагызга, катыргага күсерә. Үәт. Адык. Әнчә күрәтте төгелә булай күсерәләр. Тәүдә калга эшләп булмаймы ни? Эй, Арслан, кызыкһың да инде. Агаска, ташка, тимергә эшләнгән хүрәттең бидәге бөтенләй икенче төрле була. Әйе, күләмлерәк, матурырак, байрак күренә ул. Ә кагызда эшләгәне ябайрак күренә. Төрле материалларны кулланып, станокта басып эшләнгән эштәр гравюра дип атала. Гравюраның да берничә төре бар. Тимергә афор, агаска эшләһәң ксилография, ташка литография, линолеумга линография, ягъни линогравюра була. Минең танышым Хаммат ага әйтәм, линолеум менән эшләргә ярата. Ана карале, хәтта кызык кына эшләнә ул. Мин һеҙгә хәзер линогравюраның бер төрен күрһәтеп үткем килә. Бының өчен инструментлар кәрәк. Аша линолеумдан был үткер инструмент, линолеумдан ырып эшләйләр инде. Линолеумга без хүрәт эшләйбез. Агас, таулар, елгалар, соқып алған урындары ак булып кала инде. Без был линолеумдан һунам кагызга басып эшләйбез. Бик хак булыр кирәк. Был инструмент бик услы була. Кулды каршыга куярга ярамай. Буны эшләп беткәс, менә ундай була инде. Хүрәт эшләгән вакытта алдан ук белергә кирәк. Баскандан һуң кагызга хүрәт безнең ике ягыннан сыга инде. Шуның өчен хәрефләр, кешеләр ике якка әйләнеп торачак инде. Менә Симәкәй, мин һиңә хәзер станокта линогравюраны басып сыгаруын ысулын күрһәтеп үтәм. Пелала тигез генә итеп красканы әйләндерәбез дә шайтып балик менән линолеумга күсерәбез тигез генә итеп. Безнең хәзер киселмәгән урынга краска эләкте, ә киселгән урынга краска эләкмәй. Шуннан һуң линолеумды без станокка күсерәбез. Тигез генә итеп салдык станокка. Басымды тигезләйбез. Линолеум өстенә без кагызды һалабыз. Әкрен генә итеп без станокта әйләндерәбез. Шуннан һуң хәзер карайык кагызга нинди хүрәт килеп сыкканын. Менә Симәкәй, безнең ушындай хүрәт килеп сыкты. Арслан, графика турасында берәй нимә аңладыңмы? Әйтишәң ышанмассың инде. Мин барыбер ышанмас идем. Сөнки хынлы сәнгатьте бер күрүдә аңлар өчен минең һымак белгес булырга кирәк. Яисә Рембрандт һымак бөек рәссам булырга кирәк. Өченче юл юк туган. Ә мин хәзер нишләргә һуң? Эй, кайгырма юкка. Яйлап өйрәтеп алам мин һине. Рембрандт Харменс Хуан Рейн тугасы бөек рәссам булып киткән тиһеңме? Юк. Ә кем уны өйрәткән? Хәзер. Тылсымлы кылкыләмде табам да, һөйләрмен.
Хуан Рейн. Ханлы сәнгать менән кызыксынган һәр кемгә яхшы таныш бул исем. Әйе, Рембрандт Голландияның Леймен калаһында 1606 елдың 15 июлендә туган. Атаһы тирмән тоткас, улар хәлле генә яшәйдер. Гаиләләре ишле булуга карамастан, Рембрандтның атаһы улының югары белем алуын теләй. 14 яшы тулгас, Рембрандт Лейден университетына укырга инә. Тик ханлы сәнгатькә мөкибән киткән егет укуды бар дип тә белмәй, илке халкы гына йөри. Бар вакытын ханлы сәнгатькә багышлай ул. Атаһына улының теләге менән килешүдән башка сара калмай. Рембрандт Лейден калаһындагы иң билдәле рәссамдык остаханәһенә эшкә урынлаша. 3 елдан соң ул Амстердам калаһында яшәүче билдәле рәссам Питер Ласмонтка юллана. Яшь рәссам унан һүрәт серенә генә түгел, гравюра сәнгатенә лә өйрәнә. 1622 елда Рембрандт үҙе остахана асып ебәрә. Яшь рәссамдарды укыта ул. Тап ошол елдарда бөйөк рәссам үзенең иң билдәле картиналарын иҗат итә. Тәүге картиналарын ул катыны Саскияга арнап яза. Уларның күбеһе әлеге вакытта Эрмитажда, Санкт-Петербургта һаклана. Рембрандт автопортрет остаһы. Автопортрет ул ханлы сәнгать жанры. Рәссам үзенең портретын һүрәткә төшерһә, автопортрет була. Рәссамдан мираска 100дән ашу автопортрет калган. Рембрандтның эшләре күптәр өчен үлге. Тик Рембрандтның язмышы бик үкенечле була. Фәкыйрьлектән башы сыкмай рәссамның. Иҗат иткән һәрбер картинаһы бурыс исәбенә таратыла. Рембрандтның һуңгы елдарда иҗат ителгән автопортретында уның күңел торышы ап-асык саклан. Арслан? Ял бит, не яқсахы булмаган, не хүрәттәрен тартып алгандар. Эй, 4 буат элек булган бит инде бул хәл. Барыбер ял. Рембрандтка һинең яллап утыруың охшамас ине. Нишләп? Сөнки ул үз һүзле, ныклы ихтиярлы кеше булган. Фәкыйрьлектә көн итһә лә, һынаударга бирешмәгән, күңел кушуы буенча иҗат иткән ул. Ә ысын күңелдән эшләгән эш мәңгелек. Бөйек рәссам турында һөйләшүде ошо урында туктатып торыйк. Яшь рәссамдардан килгән һүрәттәрне карыйк. Алманым, алда симәр күргәзмәһе. Бул нимәнән эшләнгән сәмәкәй? Булмы? Бул ни дигәни? Кагыты кыйва сулу белән эшләнгән бит. Күгәрсендән 9 яшьлек Буранбай Вафин җибәргән. Яшь рәссам кагыт кыю сырын миннән, ягъни Симәрдән өйрәнгән дип уйлыйм. Әйе, ана бит. Тап без өйрәткәнсә эшләгән. Теләһәгез, кагыз кыю усулын исегезгә төшерәм. Буның өчен йомыртка төдә торган кагыз һавытты һау менән изеп, елем, эмульсия буяу кушып, камыр баскан күк басабыз. Ада, яйып төреп җибәрәбез дә, кирәкле композицияны төзеп, станокта кипкәнсе басабыз. Шуннан инде буяйбыз. Вәт. Яшь рәссам без өйрәткәнсә эшләгән. Шуга ла матур гына композиция килеп сыккан. Ана бит Курай сәскәһен, башкорт орнаментын калай оста итеп эшләгән егет. Миңа охшаны. Бу аппак кына аккыштарды Стәрлетамак егете Артем Галиуллин эшләп ибәргән. Яшь рәссамга 7 яшь. Егет күзәтүчән икән. Ана бит дөньядагы иң гүзәл кыштарды калай матур итеп эшләгән ул. Һомгыл муенлы, нәзакәтле кыштардың талгын гына йөзе барган мәлен һүрәтләгән егет. Төстәр менән бик оста эшиткән Артем. Күлдең зәңгәрлеген, камыштарның яшеллеген тада асык төстәр менән һүрәтләгән. Композицион яктан дөрес корылган һүрәт миңа охшаны. Калай кына һүрәт, ничек эшләнгән ул? Сыймаклап, тырнап, әйе, тап шулай. Беләһеңме бу нимә? Граттаж. Граттаж графиканың бер ысулы. Граттаж француз теленнән тәрҗемә иткәндә сыймаклау, тырнау дигән мәгънәне аңлата. Ә бу йондызлы төн композицияһын Стәрлетамактан Светлана Иванова эшләп ибәргән. Үлсәү йондызлыгын һүрәтләгән кызыкай. Яшь рәссамның үзенчәлекле эше миңа охшаны. Теләһәң, киләһе сәфәрдә эшләргә өйрәтермен, яме? Бу да графика ибит. Әйе, график һүрәттең хуҗаһы Белореттан 6 яшьлек Данил Фәттахов.
Яшь рәссам төсле каләм белән эшләткән. Хүрәтендә күбрәк асык яшел төсте кулланган ул. Рәсем күп планлы. Алгы планда урман яньлектәре, арттарак кайдалар килүсе поезд хүрәтләнгән. Эшләнеше буен саябай гына булган бу хүрәт миңа охшаны. Әлләләләләлә! Калай матур күбәләк! Кай тарафтан асып килгән һуң? Карайык әле. Өфөнән икән. 6 яшьлек Алһу Газетдинова ям да биргән уга. Бу матур гына күбәләк пастель менән эшләнгән. Пастель ул балавыз кушып эшләнгән төсле материал. Сагу төстәре кулланып эшләнгән бу рәсем миңа охшаны. Пластилин эш. Белореттан 7 яшьлек Лариса Сәйгафәрова ебәргән. Зәңгәр, яшел, ак, тагыла әфлисун төсендәге пластилинды кулланып, туган ягының гүзәл табигатен хүрәтләгән кызыкай. Ябай гына композиция корылган бу эш миңа охшаны. Шулай итеп, Семәр күргәзмәсе тамам. Ә хәзер еңеүсене билдәләргә вакыт. Я, Арслан, һинеңсә кайһы хүрәт иң шәбе? Миңа инде хүрәт охшаган беләһең бит инде. Ә миңа кагыз кую усулы белән эшләнгән композиция охшаны. Карале. Кемдә еңүсе итәбез һуң? Минеңсә, ике эш тә еңүсе булырга лаеклы. Шулай итеп, бүгенге Семәрдән еңүсеһе икәү. Күгәрсендән 9 яшьлек Буранбай Вафин һәм Стәрлетамактан 6 яшьлек Светлана Иванова. Котлайбыз! Достар, Семәргә хүрәт ебәрергә онытмагыз. Адресты лайфтарына төшер. Адресыбыз Өфө каласы, Гафури урамы 11, Тамыр студия Семәргә. Хушыгыз!